Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Мы считаем, что это единственный способ хоть как-то избежать распространения. Әлмәттә QR-кодлар системасы эшли башлады. Агач утырту бик җиңел эш түгел икән, аның үзенең нечкәлекләре, серләре бар. Азнакай шәһәрендә тагын бер матур урын пәйда булды. Мәгълүмат базарында эшлекле яңалыклар. Авырулар саны арту фонында 11 октябрьдән илебезнең 6 төбәктә төрле учреждениеләргә яки иҗтимагый чараларга бару өчен QR-кодлар системасы эшли башлады. Шулай ук Әлмәттә дә QR-кодсыз сәүдә үзәкләренә, рестораннарга һәм фитнес-клубларга кирип буламы? Прививка турында сертификатларны кем һәм ничек тикшерә? Бу сорауларга Алия Бейрамалова җавап эзләде. Архангельск, Самара, Курск, Воронеж өлкәләрендә, Чечня, Кабардино-Балкариядә һәм Татарстанда җәмәгать урыннарына бару өчен QR-кодлар системасы кертелде. Сәүдә үзәкләрендә, рестораннарда, кафе һәм фитнес-клубларда бүгенге көннән башлап бары тик QR-код яки ковид белән авырып терелүгә 6 ай узмаганлыкны раслый торган белешмә белән генә керергә мөмкин. Нашими сотрудниками соблюдается сознательные граждане, подходят заранее. Безнең хезмәткәрләребез саклана һәм бу юнәлештә эшне алып бара башлады. Аңлы гражданнар үзләре килеп QR-кодларын күрсәтә, гадәттә бу телефонда. Әмма минемчә тиздән алар басма вариантлар йөртә башлаячак һәм менә минем бар ул дип күрсәтәчәк. Панорама үзәге хезмәткәрләре алдан вакцинациянең 100%-ын уздылар. Алар аны үзләре теләп ясады. Кайберләре инде ревакцинация узды. Безнеңчә бу чирне таратма өчен бердән-бер ысул. Мы считаем, что это единственный способ хоть как-то избежать распространения. Исегезгә төшерәбез. QR-кодлы сертификатны соңгы 6 ай эчендә вакцинациянең 2 этабын узучыларга яки коронавирус инфекциясе белән авыручыларга алырга мөмкин. Беренче чиракта вакцинация пунктында үз Нилсонны бирәсез. Шуннан соң мәгълүматларны вакцинацияләнүчеләрнең регистрына кертәчәкләр. Вакцинацияләнүнең 2 этабы узганнан соң электрон сертификат порталда, дәүләт хезмәтләре порталында һәм дәүләт хезмәтләре стоп коронавирус кушымтасында барлыкка киләчәк. Икенчесендә авыру турындагы мәгълүматлар авырулар турында федераль регистрга кертелергә тиеш. Шуннан соң гына COVID-19-га каршы вакцинация узганлыкка QR-код яки күчерелгән авыру турындагы сертификат алырга мөмкин булачак. Алия Бейрамалова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Роспотребнадзор хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина коронавирустан прививканың беренче компонентын гына ясаткан кешеләргә дә сәүдә үзәкләренә һәм җәмәгать туклануы нукталарына юл ябык булуын хәбәр итте. Татарстан Республикасының Министрлар Кабинетының 960 карары нигезендә сәүдә үзәкләренә һәм җәмәгать туклану нукталарына бортик QR-код белән генә кирип була. QR-код бортик вакцинация төгәлләнгәч кенә бирелә. Вакцинациянең 2 этабында узмый торып, җәмәгать туклануы нукталарына керә алмаячаклар, диде Марина Потяшина Татар информ агентлыгында матбугат конференциясендә. Ул вакцинациянең беренче этабын гына узган кешеләр бортик өй янындагы кибеткә, даруханәгә бара алуын искәртте. Бу чарасызлыктан кертелгән чара. Эпидемиологик вәзгыять имин түгел, бу чаралар гражданнар сәламәтлеген кайгырту өчен кертелә, диде республиканың баш санитар табибы. Теманы эшлекле яңалыклар дәвам итә. Узган ел безгә берничә яңа закон алып килде. Алар өчен без пандемиягә һәм кризиска рәхмәт белдерергә тиеш. Дәүләт гражданнарга һәм бизнеска ярдәм итте. Балалар өчен түләүләр, ташламалы кредит һәм ипотека шартлары тудырды. Аларны яңа салымнар, штрафлар һәм налогны контрольдә тоту хисабына каплаячаклар. Банк картлары хуҗаларына да җиңел булмаячак. Яңа салым хәтта пластикка да кагылачак. Үзгәрешләрнең берсе физик затларның карта буенча процентлардан керемнәренә салым кертелә. Алдагы елларда салым зур процент ставкасы булган гражданнар счетларының алына иде. Хәзер ул аерым кертем буенча процентлардан түгел, җыелма керемгә бәйле. Аны түләү бурычы барлык счетлар һәм кертемнәр буенча еллык керем билгеләнгән чиктән артып киткән гражданнарга йөкләнә. Лимит экрандагы формула буенча санала. 1 миллион сумны Үзәк банкның шул ук елның 1 гыйнварына булган төп ставкасына тапкырлыйбыз. 2021 елның 1 гыйнварына төп ставка 4,25%-ка тигез. Димәк, лимит 42500 сум. Бу процент кереме, аннан салым түләргә кирәкми. Әйтик, 2021 елда сез бер кертем буенча 30 мең сум һәм башка кертем буенча 32500 сум акча алачаксыз. Бу 62500 сум табыш дигән сүз. Лимит артуы 20 мең сум. Аннан салым 13%, ягъни 2600 сум түләргә туры киләчәк. Бер ел эчендә конкрет исәпләү чорына бәйсез рәвештә барлык керемнәрне исәпкә
2 алырга кирәк. Әмма монда escrow буенча еллык 1%-ны артмый торган табышны кертергә кирәк түгел. Банклар счетлар буенча мәгълүматларны федераль салым хезмәтенә мөстәкыйль рәвештә тапшыралар. Салым хезмәте түләү суммасын исәпләп чыгара һәм салым түләүчегә хәбәр итә. 2021 ел өчен түләү киләсе елда башкарылырга тиеш. Күп кенә кешеләр кара көнгә акча җыя, әмма ничек моны дөрес эшләргә икәнен барысы да белми. Бу бигрәк тә пенсионерларга кагыла. Алар керемнәрнең бер өлешен кичектерә белә, әмма ышанучан булу сәбәпле еш кына җинаятьчеләрнең корбаны булалар. Үз резервларыңны дөрес итеп ничек саклау һәм арттыруның үз җае бар ди белгечләр. Тыныч тормышта яшәргә һәм үз акчаларын яраткан шөгыльгә, сәяхәткә, балалар һәм оныкларны тотарга теләгән өлкән яшьтәге кешеләргә тупланган акчаларны куркыныч астына куярга ярамый. Мондый активларга доллар, евро һәм башка валюталар керә. Акчалар күләме зур икән, аны экзотик акча берәмлекләрендә дә сакларга була. Сайлаганда чыгымнар кайда юнәлдереләчәгеннән чыгып исәп тотарга кирәк. Мәсәлән, әгәр оныклар Бөек Британияда яши яки укый икән һәм сезгә анда барырга кирәк булса, акчаны фунтка күчерү яхшырак. Төркия булса лир, Швейцария чирагында франк. Тик без Россиядә булу сәбәпле тупламаларның төп суммасы сумнарда саклансын. Экспертлар тупланган акчаның 30%-ын долларда тотарга киңәште. Бу акчаны девальвациядән саклап калырга ярдәм итәчәк. Инфляциядән сакланырга банк депозиты булышачак. Ул шәригать буенча рөхсәт ителмәгән, әмма башка дин вәкилләре алардан файдалана ала. Банк депозиты алдан фаразланган керем бирә һәм бер банкта 1 миллион 400 мең сумга кадәр акча саклануын гарантия итә. Шулай ук экспертлар яшькә карамастан һәр акча туплаучыга акчаның бер өлешен акциягә кертергә киңәште. Бу 10, 15, 20 яки хәтта тупланмаларның 30% да булырга мөмкин. Һәр очракта аерым хәл ителә. Хәтта кыйммәтле кәгазьләр бәясе аска таба төшсә дә, ул кеше өчен артык сизелерлек булмаячак. Фонд базары арта һәм акция билгеле бер вакыттан соң яхшы табыш китерәчәк. Бу исә эшсез ята яки инфляция белән ашала торган акчаларның бер өлешен компенсацияләячәк. Кыйммәтле кәгазьләргә салынган процентлар акчаны бәяләп бетермәүдән саклаячак һәм кайбер очракларда тагын да артуына китерәчәк. Кай чагында кеше авырып, нәрсә эшләгәнен аңламый башлый. Сәбәбе психик тайпылышлар, эчкечелек яки наркомания булырга мөмкин. Ул үз гамәлләренә хисап бирми, нинди килешү төзүен һәм нәрсәгә кул куюын аңламый. Мондый кешене эшкә сәләтсез дип танырга һәм аның өстеннән опека урнаштырырга мөмкин. Кешене психик яктан сәламәт түгел дип танырга һәм аны мәҗбүри дәвалануга бар тик суд кына җибәрә ала. Беренче чиратта гражданин яки аның вәкилләре ризалыгыннан башка психиатрия тикшерүе турында дәгъва бирергә кирәк. Психиатрия ярдәме һәм аны күрсәткәндә гражданнарның хокуклары гарантияләр турында Россия Федерациясе законының 25 статьясы нигезендә моңа туганнар, табиблар, вазифаи затлар һәм башка гражданнар хокуклы. Гаризаны теләсә кайсы психиатр табибына биреп була. Кичектергесез очракларда бу телдән дә эшләнә ала. Язма документта тикшерү кирәклеген раслаучы җентекле мәгълүмат булырга тиеш. Шулай ук кешенең үзе яки аның законлы вәкилләре процедурадан баш тартуларын күрсәтергә кирәк. Белгеч карар кабул итү өчен өстәмә мәгълүмат соратып алырга хокуклы. Әгәр табиб тикшерү узу өчен нигез тапмаса, ул баш тарта ала. Киресенчә булганда психиатр судка экспертиза кирәклеге турында язма бәяләмә, мөрәҗәгать итүченең гаризасын һәм башка материалларны җибәрәчәк. Санкция турындагы мәсьәләне судья барлык материалларны алганнан соң 3 көн эчендә хәл итә. Россия Федерациясе Граждан кодексының 30 статьясы буенча гаиләне авыр матди хәлгә куя торган азартлы уеннар, спиртлы эчемлекләр һәм наркотик матдәләр яратучыларны суд тәртибендә эшкә сәләтлелекне чикләргә мөмкин. Ул чакта аларга попечитель билгеләнә. Алар артында этик кибеттә вак-төяк сатып алу, алыш-бирешләр кылу хокукы кала. Әмма мондый гражданнарның аларның мәнфәгатьләрендә барлык керемнәрен попечительләр ала һәм тота. Эре алыш-бирешләр шулай ук аның ризалыгы белән генә башкарылырга мөмкин. Бәлик булган гражданны опекага яки попечительлеккә алу өчен Әлмәт муниципаль районы башкарма комитетының опека идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Моның өчен башта документлар җыеп тапшырырга кирәк. Гариза үзе соңгы чиратта языла. Тулырак мәгълүматны алу өчен 88553 3289 70 телефоны буенча опекага шалтыратып сораша аласыз. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Агач утырту бик җиңел эш түгел икән, аның үзенең нечкәлекләре, серләре бар. Азнакай шәһәрендә Кара елга буенда парк ачылды. Безнең алда әле берничә занан этап. Наше время безнең заман фестиваль хәрәкәтенең зона этаплары старт алды. Мини-футбол буенча Мирас Кубогы Республика турниры узды. Кем җиңүче? Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Көннән-көн үсеп төзекләнеп килүче Азнакай шәһәрендә тагын бер мотор урын пәйда булды.
Федераль программа негізінде түклендірілген Қорайылға бойында парк ашылды. Бейрем оңайынан беріде Шаллы шәһәрінен келген инициатив түркім қатнашында әрбіт ағашлары да отыртылды. Теманы Илмира Шарифуллин дәвам итә. Ағаш утырту бик җиңел эш түгел икән, аның үзенең нечкәлекләре, серләре бар. Бүгенге чарада катнашучыларда иң элек өйрәнүләр үттеләр. Менә бүгенге өйрәнүләр нәтиҗәсендә әлеге агачны утырткач, менә бу сары билгесе көн якка карап калырга тиеш. Әле кайчан гына елга буе бик күңелсез хәлдә иде. Яше карту аны урап үтәргә тырыша иде. Бүген бу урын танымаслык булып үзгәрде, моторланды. 2020 елда Кара елга буен төзекләндерү проекты 20 меңнән 50 меңгә кадәр халкы булган кеше шәһәрләр категориясендә, кеше шәһәрләрдә һәм тарихи җирлекләрдә уңайлы шәһәр тирәлеген булдыру буенча иң яхшы проектлар бөтен Россия конкурсында җиңүче булды. 2021 елда беренче чират проекты Торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында тормышка ашырылды. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов әлеге проектны тормышка ашыруда зур ярдәм күрсәткәне өчен Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановка, Татнефть гамәви җәмгыятенә зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бу көнне Яршаллы шәһәреннән Азамат Жантаев җитәкчелегендәге инициатив төркем белән Кара елганың яр буенда Әрбет аллеясы да барлыкка килде. Азнакай шәһәрен бик яратам, кичкенәдән әбием янына кайтып йөри идем, диде Азамат Жантаев. Шәһәрдә аллея утырту аның күптәнге хыялы икән. Вот с детства сидела мечта в голове. Хыялымны тормышка ашыру өчен Азнакай җитәкчелеге теләктәшлек белдерде. Яңа паркта агач утыртырга дигән фикер хупланды. 300 төб агач биредә сыйып бетми. Бүген без биредә 120 төб утыртабыз. 125 төбе авыл һәм шәһәр мәктәпләрендә һәм Актүбә бистәсендә утыртылачак. 35 кешедән торган инициатив төркем бүген Азнакайга барысы 315 төп үсенте алып килгән. Агачларның биеклеге 1 метр 70 сантиметр. 8-10 елдан җимешләр күрсәтә башлар, диде Удмуртияның Воткинский шәһәрендәге питомник хуҗасы Алексей Игнатьев. Сейчас хорошая посадка. Мондый һава шартларында агачлар әйбәт кенә үсеп китәрләр дип ышанабыз. Агачларның яше уртача 200 ел, кайбер төрләре 850 елга кадәр яши. Көзнең матур кояшлы көнендә уздырылган чарада 3000ннән артык кеше катнашты. Очень надеемся, что Киләчәктә без утырткан бу агачлар шәһәребезгә чисталык, кешеләргә шатлык өләшерләр дип ышанабыз. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәт һәм якын тирә районнарының талантлы яшьләре 2 көн дәвамында 8 һәм 9 октябрьдә масштаблы проектның суперфиналына үтү мөмкинлеге өчен көрәш алды. Наше время, безнең заман 9-нчы эшче яшьләр иҗаты Ачык Республика телевизион фестивале зона турының беренче сайлап алу этабы Нефтче мәдәният сараенда башланып китте. Иҗади көрәшне Фирая Юнусова да күреп кайтты. Фестиваль хәрәкәте республикада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән һәм ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясе игидасы астында уза. Быел мәдәни вакыйга туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган иде. 15 муниципаль берәмлектән эшләүче яшьләр үз номерларын тәкъдим итте. Ләкин безнең алда әле берничә зонал этап, 100дән, берничә йөздән артык иҗади номерлар, берничә меңгә якын катнашучылар. Быел без Татарстан предприятиеләре, оешмалары, учреждениеларыннан 180ннән артык гариза кабул иттек. Узган елгы гариза бирү кампаниясына караганда фестиваль хәрәкәтендә катнашырга теләүчеләр саны артты дип билгеләде проект җитәкчесе Айдар Гайнетдинов. Бу фестиваль эшләүче яшьләр өчен кызыклы һәм бәйрәм дә дип мин уйлыйм. Бик көчле җырчылар, аларның репертуары да бик матур сайланган. Без инде аларны күреп, тыңлап, сыкланып карап тордык аларга. Әлеге фестиваль 9-нчы тапкыр үткәрелә республикада. Безнең президентыбыз Рустам Нургалиевич Миңнеханов патронажында инде ул фестиваль. Бүгенге көнгә иң дәрәҗәле фестиваль һәм дә инде бүгенге көнгә без аларны бик матур итеп каршы алдык. Проектта 18 яшьтән 35 яшькә кадәрге командалар составында 45 яшькә кадәр затлар катнаша. Слесарьлар, электриклар, табиблар һәм башка һөнәр вәкилләре эш номинацияда үз сәләтләрен күрсәтте. Мондай фестивальләр булып торсын. Аннан соң бу фестиваль бит инде безгә
Үзебезнең менә музыкаль яктан үзебезнең талантлыкны ничек дип әйтим, үстерүдә дә зур этәргеч бирә. Аннан соң инде бик күп танышлар белән Чистай, Баулы, Бөгелмә районыннан хәзер инде безнең танышларыбыз бар. Менә шулай яшьләр бердән булсак, бергә булсак, таныш булсак, бик яхшы булыр дип уйлыйм. Зона этаплары шулай 15-16 октябрьдә Түбән Камада, 22-нән 23 октябрьдә Казанда һәм 29-нан 30 октябрьдә Яшел Үзәндә узачак. Мин монда катнашуыма бик шатмын. Организаторга бик рәхмәт дип сөйләргә әйтәсе килә. Без бик шатбыз. Бу катнашуыбыз безнең өчен ул яңалык. Беренчедән без бер-беребезне бу мероприятиегә кадәр белми идек. Таныштык, аралаштык, үзебезнең уй кичерешләребез белән бүлештек. Һәм рәхмәтлебез безне менә шушындый телевизион фестивальгә чакыруларына. Biz bu festivalda ikinci yıl qatnaşabız. Bizga bek нык ошады. Шуңа бу ел тагын biz җыелып килдек яңа көчләр белән. Һәм яңа команда белән. Катлаулы санитар-эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә зона этаплары тамашачыларсыз узды. Жюри каршында сәхнәгә чыгучы командалар һәм аерым башкаручылар бер-берсе белән кисешмәде. Алга таба да бу кагыйдәләр сакланачак. Чыгышларны күрергә теләүчеләр өчен онлайн трансляция оештырыла дип белдерде оештыручылар. Мәртәбәле жюри әгъзалары бию, җыр һәм дан минуты номинацияләреннән барлыгы 97-гә якын катнашучылар арасыннан иң-иңнәрне гала-концертка сайлап алды. Әлеге җиңүчеләр 12-ннән 13 ноябрьдә Казан шәһәрендә узган суперфиналда җиңү өчен көрәшәчәк. Фирая Юнусова, Рафаэль Сафин яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Безгә фестиваль ошый! Җиңүчеләрнең исемнәре 15 ноябрьдә Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында узачак гала концертта билгеле булачак. Анда гран-при иясе булган команда бүләкләнә һәм аңа Татарстан президентының традицион күчмә кубогын, шулай ук 500 мең сум күләмендә акчалата премияны тапшырачаклар. Безнең заман геройлары махсус призына ия булган кеше 300 мең сум күләмендә акчалата премия алачак. Тапшыруыбыз ахырында спорт яңалыклары. Футбол иң популяр спорт төрләренең берсе. Әлмәттә мини-футбол буенча Мирас Кубогы республика турниры узды. Ярышта Татарстанның төрле шәһәреннән 12 команда катнашты. Мирас спорт комплексында узган турнирда Әлмәт, Лениногорск, Казан шәһәрләреннән 2013-2014 елга икешәр команда катнашты. Әлеге ярышларның максаты футболны, спортны популярлаштыру. У нас получается турнир сам проходит 2 группы по 6 команд. Турнирда 6 командалы 2 төркем катнаша, полуфиналдан финалга чыгып урыннар алалар. Группы, полуфиналы и финалы, матчи за 5-6 места. 7-8 яшьлек футболчылар тупны яхшы йөртә, көндәш капкасына гол кертергә тырыша. Тренерлар алар өчен җан ата һәм уен барышын игътибар белән күзәтә. Мы приехали из города Казани. Нас пригласили опять же друзья из города Альметьевска. Безне Әлмәттәге дуслар чакырды. Бу безнең туган шәһәребез. Біз монда футбол уйнап үстек. Белемнәрен ярышта сынап карасыннар өчен үзебезнең балаларны бирегә алып килдек. Свои умения, навыки уже на практике в соревновательной деятельности. Яшь футболчыларның төп җанатарлары әлбәттә әти-әниләре. Балалар уеннан бүленмәсен өчен алар уен барышын икенче кат тәрәзәсеннән күзәтә. Алия Хуҗиева 6 яшьлек улы Әмиргә футбол бик ошый ди. Улы турнирда катнашкач, әни кеше 2 ял көндә тамашачы буларак уздыра. Сегодня вот наша победа. Менә безнең җиңү, безнең квадрат командасы. Турнирның икенче көне балаларыбыз өчен кайгырабыз, җан атабыз. Мы переживаем за своих детей. Переживаю, что чуть стекла не ломаем. Кайгырабыз, гол керткәндә тәрәзәләр кагабыз. Кызык. Интересно? Переживаю, как, конечно, за внука же болеешь, значит, это самое. А тем более сейчас. Онукның уйнаганын карарга килдем. Когда начинает проигрывать, лучше я стою, хожу. Җиңүчеләргә кубок, иң яхшы уенчыларга призлар әзерләнгән иде. Оештыручылар балаларның тырышлыгын исәпкә алып, аларга грамота, медальләр әзерләгән. Җиңү-җиңүлегә карамастан беркем дә буш кул белән кайтып китмәячәк. Лина Хәсәншин, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрәмалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.